Бу тормышта һәр нәрсәдә шәхестән тора дип халык дөрес әйтә. Кызылсуда да шулай. Моннан бер ел элек биредә туып үскән, зак еллар Ульяновскида яшәгән Әсгать Галәветдиновны авыл башлыгы итеп сайлап куялар. Һәм ялгышмыйлар да. Беренче эш итеп Әсгать авыл мәчете белән бергәләп эчкечелеккә һәм аны өйдән сатучыларга каршы көрәш башлап җибәрә. Сельсовет белән, администрациялар белән, район администрациялары белән, силовой структуралар белән бергә көрәшергә тотындык. И үзебезнең инициатива белән чыктык, шулай Коръән аятларын язып, һәм дә мәрәҗәгать эләштек халыкка кагызларны, что без алардан садакалар мәчетләргә алмыйбыз, мәҗлесләренә йөремибез, и халкыбыз аңлады. Узган гасырда татар әдәбиятына танылган шагыйрь Сәхәп Урайскийны биргән әлеге авыл бу яклардагы иң зур һәм иң дини, укымышлы авылларның берсе була. Үз вакытында булган 1924 елны 6000 кеше булган. Безнең авылда 6 мәчет булган. Тагын бер икенче авыл булган, Горный Урайкино дигән авыл, анда бер мәчет булган. Иске Кызылсу авылының борынгы заманнарда гына түгел, хәзерге көндә дә бик дини булганлыгын менә шушындай урамнарга язылып куелган Мөхәммәд пәйгамбәребезнең хәдисләре дә күрсәтә. Хәмер һәм башка төрле исерткеч әйберләр булган йортта намаз укымагыз, чөнки андый йортта фәрештәләр булмый. Менә шушындай баннерлар авылның берничә җиренә куелган. Авыл җитәкчелеге һәм мәчет мондый баннерлар, әлмә такталар кую белән генә чикләнми. Алар яшьләр һәм балалар өчен мәчеттә дин дәресләре дә оештырганнар. Олы кешеләр бездә йөри, әлхәмдүлилләh, яшьләрбез инде хәзер безнең кич белән генә киләләр. Ланшак 5-6 кеше, шуның белән инде җәйкенне оештырган идек, 15 бала килеп йөрделәр. Шәһәрдәгеләр инде каникулга катучылар, ял итәргә катучылар, шулай 15 кеше намазга бастылар дейик, отландар уйнап йөриләр дә азан ишеткәч килеп керәләр. Инде чәйли без шулай кызыктырабыз үзләрен мәчеткә, дингә йөрергә. Кайчандыр колхоз идарәсе булган. Аннан 20 елдан артык ташланып хәлдә яткан бинаның бер өлешенә җылылык үткәреп, Әсгать шунда ук музейда ясарга ниятли. Анда экспонатлар җыюны сорап авылдашларына мөрәҗәгать итә. Бер ай эчендә дистәләгән әйбер китергәннәр. Берничә атна элек Әсгать мәчет картлар белән киңәшә дә авыл читендәге Хәнифә чишмәсен зәкләндерү эшенә керешә. Кайчандыр мул сулы чишмә карап чис тартып тормаганлыктан еллар дәвамында тупрак ишелеп ул җир астында кала. Самый основной чишмә менә монда иде. Тора-бара ул капланды, тулы була иде. Алып кайта идек бутылкалар белән, бер ел тора чиста була иде. Моны алып кайтасың, ишек янына куясың, бер ел тора, берничә иде. Хәнифә чишмәсенең үз тарихы бар. 16 гасырда хәзерге Татарстанның Апас якларыннан Явыз Иван Чукындыруыннан качып килгән Хәнифә исемле хатын шушында соңгы сулышын ала. Татарларны чукындырган вакытта үзенең иманын саклап калу хакында бала имезүче бер Хәнифә исемле хатын тау башына җигергән. Ну аны тотып алганнар, үтергәннәр. Ул үлгән җирдә менә шушы Хәнифә карчык сизләве килеп чыккан дип риваят итәләр. Дистә еллар гына түгел, берничә гасыр буе иске Кызылсуны тәмле су белән тәэмин иткән чишмәнең җир астында калуының сәбәбе авылга суның үзәкләштерелгән система аша трубалардан һәр өйгә килүендә диләр. Үз вакытында чишмәгә илтүче сукмактан кеше өзелмәгән. Без балачакта безнең турдан без су буена тора идек леки. Әбиләр аппак яулыкларын киеп, аппак матур киемнәрен киеп, яулыкларын җәйдереп, 100 әби уза иде. Казлар кебек узалар очы краю килеп, без кичкенә идек. Алар монда киләләр иде, алар дуа укырга. Монда 7 чишмә чиста матур иде. Әбиләр хәзер безнең моннан юлда бар иде, һәр юл булмага, шуның өчен озынайды. Әбиләр дә әкет кенә кеше ни монда әзәйди. Авыл халкы Хәнифә чишмәсен зәкләндереп, аның тирәсенә дистәләгән миләш һәм абрикос агачлары утырттылар. Еллар буе тупрак, таш астына яткан чишмәне зәкләндерүдә һәм агачлар утыртуда район башлыгы Василий Половинкин да катнашты. Я надеюсь, что те легенды, которые связаны с этим родником, с этим благодатным местом, будут передаваться вашим детям, вашим внукам, и мы всегда будем приезжать сюда и пить чистую, святую воду. Соңрак кызылсулылар казан асып, самоварлар куеп, чишмә суы белән чәйләп, җырлашып та утырдылар. Авылдашлар белән шундый җылы аралашуга ни җитә, аеруча бүгенге көннәрдә. Бу җиһанда күпме йөрсәң, беркен үләргә кирәк. Андан инде хәлләр бар дип хисап итәргә кирәк. Ульяновск өлкәсенең Иске Майны районы Иске Кызылсу авылыннан Рамис Сафин, татарлар.